Күпме яшәсәң дә гел белемгә омтылырга кирәк. Бу хакта үз вакытында Рим фәлсәфәчесе Сенека язган иде. Менә инде 2000 ел узгач бу сүзләр тагын да тирәнрәк мәгънәгә ия булды. Без яшькә, профессиягә, милләткә карамастан гел укыйбыз, белем алабыз. Без тормышның мәңгелек укучылары. Димәк, без һәр вакыт яшь. Исәнмесез, бу Белем дөньясы программасы һәм без сезгә күп кенә кызыклы темалар әзерләдек. Бүгенге программада Яңкырмалар иске мәктәпләрне ничек яңарттылар? Профессиональ толчыгу укытучыларны нәрсә илһамландыра? Интернет буенча сәяхәт узып баручы атнада сәясәтчеләр, балалар һәм мәктәпләр ниләр белән сөендерде? Иске мәктәпләр яңаша, неординар алым, мәктәп бинасын зурайту, укытучыларның да, укучыларның да күңелләренә хуш килде. Узган программада без яңа заманча мәктәпләрнең ачылу турында сөйләгән идек, ләкин алар Казан уку йортларының артык тыгызлыгы проблемасын ахыргача хәл итә алмый. Иске мәктәпләрдә укучы балалар да гадел шартларда калмый. Алар да бит санлыкта түгел, матурлыкта укырга тели. Һәм әлеге мәсьәләдән чыгу юлы табылган. Мәктәпләргә яңкырмалар төзи башладылар. 93-нче гимназиянең үз лукоморьесы барлыкка килде, ә Солнце мәктәбе балалары яңа бинага ия булды. Гөлфия Гобайдуллина мәктәп укучыларында кунакта булып кайтты. Кыяшлы мәктәптә кыяшлы балалар, белемле һәм зирәк сабыйлар укый Казанның алдынгы сәләтләрен күрсәткән балалар өчен Солнце интернат мәктәбендә. Аларның быел зур вакыйга. 2017 елда мәктәптә төзелә башлаган яңкырма бүген эксплуатациягә тапшырылды. Яңкырма үзенчәлекле стильдә һәм зауык белән булдырылган. Биредә барлык укучыларны да сыйдыра алырлык ашханә, заманча кабинетлар һәм үз эченә хореография һәм актлар залларын берләштергән бүлмә дә бар. Вот это одно из самых красивых мест школы. Мы находимся в нашем актовом. Без хәзер сезнең белән актлар залында. Миннән уң якта кыял стена. Бу актлар залы, ләкин биредә күп төрле әйберләр эшләп була. Актовый зал. Но здесь возможно самые разные вещи делать. Мәктәп хәтта экстрен чакыру тимәләре белән дә җиһазландырылган. Әлеге мәктәпнең укучылары да бит гади түгел. Күп укыйлар, олимпиадаларга әзерләнәләр. Өстәвенә мәктәпкә укырга керү дә үзе бер сынау. Күп кенә балалар зур теләкләре булуга карамастан әлеге сынауларны үтә алмый. Минем дустым бар һәм ул монда керергә теләде. Ләкин ул экзаменнарын тапшырмады, мин тапшырдым. Һәм монда калдым. Хәзер мин инглиз теленнән, татар теленнән олимпиадага әзерләнәм. Шулай ук безнең сыйныфта математика яхшы укытыла. Башта инде миңа укырга әзрәк авыр булды. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, әлеге яңкырма аерым олылар яисә аерым башлангыч сыйныфлар өчен генә төзелмәгән. Мәктәп җитәкчесе сүзләренчә, олылар белән кешеләрне аерып карау ярамый. Киресенчә, алар элемтәдә булырга, бер-берсенә ярдәм итеп укырга тиеш. Минемчә, балаларның бер-берсе белән дус булуы бик мөһим. 3нче сыйныфлар, 7нче сыйныфлар белән дус булганда, егетләр, кызлар белән, руслар, татарлар белән аралашу ул бик яхшы. Яңкырма проекты инде 2015 елда булдырылган дип сөйли Павел Шмаков, әмма финанслау мәсьәләсе ул вакытта шишелә алмаган. Мәктәпнең яңа бинасын төзү 2017 елда башланып китә. Яңкырма төзүне финанслау күләме тулаем алганда 180 миллион сум тәшкил иткән. Яңа бинаның мәйданы якынча 2500 квадрат метр тәшкил итә. Мәктәп җитәкчесе яңкырма төзү мөмкинлеге һәм матди ярдәм өчен Татарстан президентына бик рәхмәтле. Громадная благодарность мэру. Шәһәребез мэры Илсур Рәис улы Метшинга, республикабыз президенты Рустам Нургали улы Минихановка зур рәхмәт. Яңа бина куллануга инде тулысынча әзер. Балалар аңа хәзер әкренләп ияләшә бара. Бинаның мөмкинлекләрен өйрәнә. Яңкырманы Солнце мәктәбенең күптәнге дусты, карт имән төрәтеп тора. Павел Шмаков сүзләренчә, әлеге белем символы имәнгә инде 250 ел. Бу киң һәм шул ук вакытта зифа агач, хәтта Пушкинны да күргәндер дип сөйли директор. Лукоморье дуб зеленый. Имән һәм Пушкин безгә юкка гына искә төшмәгән. Руслан һәм Людмила поэмасындагы Лукоморье хәзер Казанның 93-нче гимназиясендә дә бар. Мәктәп җитәкчелеге яңкырмаларын нәкъ менә шулай атаган.
Шунысы әһәмиятле, Александр Сергеевич Пушкин тууына быел 220 ел тулды. 2000 квадрат метр мәйданлы яңа бинада иҗат мәйданчыклары, этнографик музей һәм башка күп кенә тематик бүлмәләр урнашкан. Булар барысы да рус телен һәм рус мәдәниятен өйрәнүгә зур этәргеч булачак дип әйтә мәктәп җитәкчелеге. Пристрой Лукоморья – это пристрой, который... Лукоморье ян кырмасы этномәдәни укыту һәм тәрбия идеясын тормышка ашыру өчен булдырылган. И воспитание. Гимназияның элеккеге тип корпусы да исемсез түгел. Аны скрепы дип атыйлар. Бу исем күп милләтле Татарстанда яшәүче халыкларның традицияләрен һәм дуслыгын ныгыту дигән мәгънәгә ия дип аңлатты мәктәп җитәкчесе. Лукоморье һәм скрепы корпуслары бер-берсен өстәп тора. 3 катлы янкырма диварларын рус мәдәниятенең күренекле вәкилләренең цитаталары бизәгән. Янкырмада хореография, вокал һәм изо студияләре булдырылган. Шулай ук бинада 367 урынга исәпләнгән актлар залы да бар. Балалар биредә төрле концертларга һәм бәйгеләргә әзерләнә ала. Теперь, благодаря красивому, большому, светлому актовому залу, новому, Зур якты матур залда без бәйгеләргә әзерләнә алачакбыз. Краснодевица, Добрый молодец, Ученик года, төрле сәхнәләштерүләр. Добрый молодец, Ученик года, разные постановки. Янкырманың киләсе бер үзенчәлеге биредә этнографик музей булдырылган. Элеккеге бинада андый мөмкинчелек булмаган. Музейда укучылар рус халык иҗатының үрнәкләре белән таныша ала, традицион рус костюмнарын һәм көнкүреш кирәк-яракларын өйрәнә. Старинные русские национальные костюмы. Элеккеге рус костюмнары, эрләү җайланмасы. Дәресләрдә балалар материалны яхшырак аңлый, Россия тарихын тирәнрәк өйрәнә ала. Глубже понять историю нашей страны. Мәктәп яны территориясе дә төзекләндерелгән, яңа килү юллары төзелгән, шул исәптән физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен дә спорт мәйданчыгы яңартылган. Гимназия директоры сүзләренчә, Янкырманың барлыкка килүе укыту бинасының 55 еллык юбилее өчен иң зур бүләк булды. Һөнәри талчыгу, ягъни психологлар телендә профессиональное выгорание дип аталучы феномен дөньяда ярты гасыр элек кулланыла башлаган. Россия психологлары арасында әлеге термин күптән түгел генә куллануга керде. Кеше һөнәреннән, бигрәк тә укытучылар үз хезмәтеннән бер кайчан да армый кебек тоела. Әмма йортларында үткәрелгән сораштыру нәтиҗәләре күрсәткәнчә, мөгаллимнәр психологик йөкләнеш буенча 2нче урында. Бу халәт хәтта яшь педагогларда да очрый. Мәгариф өлкәсе белгечләре мәктәпләрдәге укытучыларга ничек ярдәм итү турында уйланып кына калмыйча, һөнәри талчыгуга каршы көрәшнең төрле усулларын да тәкъдим итә башлады. Бу усуллар һәм Яшел Үзән укытучысының уникаль алымнары турында киләсе репортажда. Менә шулай тарих укытучысы Алексей Егоров эшкә бара. Кечкенә Яшел Үзән өчен бу шаккаткыч. Укытучы Лонборгта. Бу транспорт төре белән гадәттә яшүсмерләр куллана бит. Кай вакыт Ылы абый үзе тактада йөри дип карыйлар. Чөнки бу барыбер укытучылык профессиясенә килешми торган балачагылык дип санала. Һәм мондый балачагалыклар Алексейның әле шактый. Ул сноуборд, вейк-тайри, акваланг белән чума, тауларга менә, елгаларда йөзә. Ул әле татып карамаган өлкәләрне атау бәлки җиңелрәк булыр. Ул су астында да, җирдә дә булган, аңа хәтта һава киңлеге дә буйсынган. Тарихчы Глобусны урый дип атаган ул үз каналын YouTube'та. Биредә тарихчы походлардан, тауларга менүдән, тренировкалардан алган һич кичерешләре белән бүлешә. Әлеге кинодан ул үзе режиссер, тип герой да, сценарист да, монтажер да. Кто-то хочет купить там себе автомобиль, кто-то хочет себе... Кемдер автомобиль тели, кемдер сәяхәткә барырга. Ә мин кызыклы компания белән берәр матур төбәктә булып кайтыр идем. Вот к этому я стремлюсь. Алексей мәктәпкә очраклы рәвештә генә килеп эләккән. Яңа укытучыбыз гранты турында ишеткәндә ул Милли музейда гыйльми сәркәтип булып эшли. Профессиямны алмаштырмыйм микән, китәргә бер кайчан да соң түгел дип уйлаган тарихчы. Һәм бу сәяхәт аны озакка яулап алган. Эше Алексейга ошый. Быть для меня учителем это... Минемчә, укытучы профессиясе ул гел үсештә булу дигән сүз. Бу чыннан да шулай. Ылы абый тәнендә яшәүче яшүсмер булырга түгел, син трендта булырга тиеш, яшьләр ниләр белән кызыксынганны белергә. Ә балаларның сораулары һәр вакыт күп. Аларга җавап табу укытучының бурычы дип саный Алексей Егоров. Ә җаваплар тормыш вакыйгалары белән бәйле булганда икеләтә дә кызык. Я вообще историю преподаю. История она... Мин тарих укытам, ул илләр, кешеләр белән тыгыз бәйле. Һәм син дәрес алып барганда, мин бу төбәктә үзем дә булдым дип сөйлисең икән. Бу әлбәттә балаларга кызык.
интересно детям, мы им. Алексейның хезмәттәшләре аның хоббиына лояль карый, кемдер аны хуплый. Тарихчы һөнәри талчыгу укытучылар арасында еш очрый дип саный һәм аннан чыгу юлын белә. Чтобы не выгорать, нужно иметь что-то помимо работы. Һөнәри талчыгуга эләкмәс өчен эштән тыш шөгылең, гаиләң булырга тиеш. Күңелле итеп вакыт уздыра алырлык дусларың. Итак, мы возвращаемся к точке нашего маршрута. Перевалу Дятлова! Һәр укытучының һөнәри кризистан чыгуының үз алымнары. Мангун тайга, Дятлов үткеле тағанай. Алексейның бу халәттән үз чыгу юлы. Адреналин һәм белемгә омтылыш. Булар глобусны ураучы тарихчының визит карточкасы. 11 сыйныфлар яза торган йомгаклау иншаларының темалары билгеле булды. 5 тема: сугыш һәм тынычлык, өмет һәм төшенкелек, игелек һәм явызлык, горурлык һәм кабул итү һәм ир белән хатын-кыз мөнәсәбәтен чагылдыручы 10 иана иншасы. Ләкин кайбер россиялеләр имтиханны бетерү яисә берничә критерийны киметү яклы. Бу нәрсә белән бәйле? Узып баручы атнада мәгариф өлкәсендә нинди кызыклы яңалыклар булган? Авторлык сәхифәсен Нияз Рахман тәкъдим итә. Сәлам дуслар, каникуллар тамам, укучыларның куйрыклары кабаттан бызга катты. Дөресрәге дәресләр, үй эшләре, мәктәп тормышы. Элек авыл балалары өчен сентябрь улады тагын бер ай каникуллар дәвамы иде. Колхоз басуларында бәрәңге алдында рәхәт чаклар булды микән ул? Дәресләр юк, өстәвенә акчада түләләр әле. Их, рәхәт чаклар иде ул. Яңа уку юлы рекордлар белән башланып китте. Краснодар шәһәрендә бер мәктәптә барлыгы 24 беренче сыйныф барлыкка килгән. Анда класслар без ияләнгән А, Б, В, Г белән генә тамамланмый. Күз алдыгызга китерегез. 24 сыйныф һәм ул Адан Ш-га кадәр. Шаккаткыч. Иң мөһиме укучылар һәм укытучылар үзләре генә буталып бетмәсеннәр инде. Алайса икелене И классындагы Ивановка түгел, ә П классындагы Петровка куюлары бар. Зайкин. 2. Икеле дигәндән бу атнада ул аздан гына юкка чыкмый калды. Аны танылган Россия сәясәтчесе Владимир Жириновский бөтенләй бетерү тәкъдиме белән чыкты. Икеле һәм берлеләр бөтенләй булмаска тиеш ди. Ул бит дәресне белмәгән укучының кайфын төшерәчәк дип саный сәясәтче. Үзем эшле алганда минем өчен бу бик күңелсез иде. Аннары яңадан укып 5-легә төзәтә идем ди Владимир Вольфович. Ә икелеләр аның тәмам үзәгенә үткән ахры. Бу атнада тагын бер танылган акыллы баш шок каптырды. Ул Россия Сбербанкы башлыгы Герман Греф. Имтиханнарны бөтенләй бетерергә ди ул. Бу кутышкыч нәрсә? Минем шәхси максатларымның берсе ул имтиханнарны бетерү ди. Аның сүзләренә караганда бала бәя бирү системасында шул кадәр ияләнә һәм бу аның алдагы тормышында авырлыклар китерергә мөмкин. Вәт кызык бу сәясәтчеләр, акча санаучылар. Берсе икелене, ә икенчесе исә имтиханнарны бетерү яклы. Тагын берәрсе мәктәпне дә ял йортына әйләндерергә кирәк дигән тәкъдим белән чыкмагае, аннары бөтенләй укып торасы да булмас. У нас в лагере все для детей. Хочешь, беги за территорию. Не хочешь, сиди в отряде. Да. Пожалуйте. Ходите, пожалуйста. Прошу. Хәер, булай да барабыз дип тормыйлар бит кайберәүләр. Бу атнада бөтен интернетны шарлаткан роликны кем генә карамады икән. Биредә бер малай мәктәпкә барудан баш тарта, хәтта әтисенә аяк терәп каршы тора. Пацан, не советую. 3-й год, 4-й год учусь. Чынлыкта исә мәктәпкә бармыйм дип урамга шор ярган малайга әле укырга керергә тагын 1 ел бар икән. Әнисе сүзләренә караганда, алар бары тик мәктәп яныннан үтеп барышлый, улларына шаяртып кына шундый тәкъдим ясыйлар. Аның бу кыланмышы интернетны шаулаткан видеога әверелде. Киләсе елга малайны укырга ничек итеп алып килерләр инде? Монысын әле үзләре дә белми торганнардыр. Әле 1 ел эчендә малай үсеп тә китсә, әти-әнисенең генә көче җитмәс шул бу эшкә. Почему не хочешь? Не умею писать. Әлеге рубрикада без атна дәвамында интернетта чыккан иң кызыклы яңалыкларны һәм видео язмаларны туплап тәкъдим итеп барачакбыз. Белем Нияз тапшыруын карагыз һәм күзәтеп барыгыз. Сезнең белән Нияз Рахман иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезгә яңа рубрикабыз ошаган дип ышанып калабыз. Фикерләрегезне социаль шелтәрләрдәге аккаунтларыбызда көтәбез. Белем һәм бары тик белем генә кешене ирекле итә дип әйтә иде Дмитрий Писарев. Без дә танылган рус публицисты һәм тәнкыйтьчесе сүзләренә кушылабыз. Белем дөньясы сезгә ирек канатлары бүләк итсен. Киләсе очрашуларга кадәр